Уфа шигыре авылы халкын һәр иртә көтүчеләрнең һәм сыерларның көр тавышлары уята. Элеккедән калган матур гадәт көтү җыюга эләктек без. Сәгать иртәнге 7-нче ярты һәм сыерлар кичке 6-га кадәр көтүлектә булачак. Һәм тагын шунсы кызык, аларны хәзерге замана шартларына туры китереп эшләнелгән электрлы көтүче түгел, чын тере көтүчеләр көтә. Авылда 600-гә якын кеше гомер кичерә. Көтүгә 100 баштан артык сыер йөри. Мал тотып яләнгән кеше шуннан башка яши алмый ди Уфа шигырьләр. Исмәгыйлевләр инде 30 ел дәвамында сыер асрыйбыз ди. 5 баш малыбыз бар. 1 сыер, 2 кышлаган, 2 бетекей. Сөтләрне, каймакларны кая куясыз? Сөтләрне, каймакларны сурыганнарга бирәбез. Балай сатабыз. Ничә суммы? Ярты 1 литр сөт 50 сум. Каймак ярты литр 150 сум. Эремек тоже 150 сум килосы. Авыр түгелме шул хәтле мал тоту? Авыр тип түгел, әле 70 яшькә әле безгә. Яшь без әле. Нәйке балаларыбыз икесе дә авылда. Балаларым авылда тора. Көтүгә чират буенча чыгалар. Кагыйдә буларак бер көндә 3 гаилә көтәргә тиеш. Ә менә велосипедка атланган Фәрит Сабитовның сыерлары юк. Күршеләре өчен акчага көтә. Бер көне 650 сум. Айга 5-6 тапкыр көтүгә чыга икән. Велосипедына килгәндә ул аны Уфа елгасы буена килеп җиткәч йортына кертеп калдыра. Велосипедка атланып кына көтү булмый ди. Әле бит суны да кичеп чыгасы. Сыерлар судан курыкмыйлармы? Бик тирән икән. Yok, korkmuyorlar. Belkeden öğretirler. Yüzüp sığırga. Paka öfe soysak da tabşak. Sıkmağını eterip sığırlar, suratıp sığırlar hazayınları indi. Nasıl aza uğranıp gittiler. Ha soğuyalı. Ha tiran tukar mınavuzuz kurası saygınlar olsun. Бик чиста, мул сулы Уфа елгасы. Хәтта бу суны эчәргә кулланалар. Екатеринбургка су урталар ди Фәрит Сабитов. Бик күп төрле балыклар, хәтта кыслага кадәр бар икән елгаларында. Әле менә монда без көймәләрдә күрәбез. Булар кемнеке? Бу сезнең өчен yüzеп чыгарган әллә? Түгел, бу безгә түгел. Булар хазайна үзләренеке, балыкчыларның кемеләре инде. Балыкчыларның элек каждыйның кемәсе булды, Пакос Оректа булды, элек күпер булмады менә. Каждыйның Орекка йөрергә туры килде yüzеп. Һәм ничек чыгасыз үзегез? Biz менә күпердән сыгабыз. Күпер менә навесной күпер аша. Күптән төзелдеме соң бу навесной күпер? Әле. Ну, где-то 20 ел бардыр не где-то примерно. Әле һаман да хезмәт итә, куркыныч түгелме? Курка, башелена, кашет сайта. В общем, артык шәптән түгел инде. Ну, яңаны ясарга исәп юкмы соң? Аны уйламыйлар накай, шулай. Кайсы бер ягылып төшкән случайларда булды инде. Ләкин авылга булган ярату хисен басманың төзек булмавы гына юкка чыгармый. Конечно, монда ямны авыл нисек яратмасын. Даже городскийлар килләр чиста бузыктан даже башлары авырта башлый, исәнгәрәй башлый. Бу авылда яшәгән кешеләрнең көч-куәтенә дә сокланмый мөмкин түгел. Бәлки, табигать тәэсиредер. Әнә, урам буенча җилкәсенә тырма салып килүче Назифа апа инде 84 яшендә. Кызлар кебек үзе. Назифа апа, кая баруыгыз? Менә огородка киләм хәзер. Менә монда үлән саптым. Ана әйләндерәм. Картукның 5 аламасын утым унсутыйныкын. Сыерым бар, кышлаганым бар, бузавым бар, 4 кәзем бар, 11 шевешем бар, 3 ит карыйм. Бер үзем пенсияга бесәнен сатып алам, комбикормысын сатып алам, пшеницасын сатып алам, һәм этен сатып алам. Наша яшим үзем. Балалар бармы? Ишәү. Алар кайда? Свердловскида. Яштан эшләп өйрәнгәч, бер авырлыгын да күрмим ди Назифа апа. Әле һәр кич көтү чиратында барлый. Хәрәкәттә бәрәкәт шул. Халкыбызга гына хас хезмәт сөючәнлекне дә читкә куеп булмый. Әле бу хакта киләсе тапшыруларыбызда да тәфсилләп сөйләрбез. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Уфа шигыре авылы, Свердлов өлкәсе.